Мен Новосибирск аэропортында кайту юлында һәм миннән сораганнар вакыт аермасы турында ияләнүе читенме дип, мин вакыт аермасы турында әйтмәкче булам. Дөрестән дә ияләнүе бик читен, анда барганда ияләнүе читен. Анда вакыт аермасы 6 сәгать кушыла дип әйтик инде. Мәсәлән, Казаннан китәсең сәгать 14-тә ничәдә, көндезге 2-дә инде самолет, Новосибирскидан самолет белән Якутскига очасың, һәм барып җитәсең Казан вакыты буенча 23-тә ничәдәдер инде. Төнне инде булып чыга инде, төнге 11-дән соң барып җитәсең. Ул аларда сәгать 5 тулып киткәч барып җитәсең. Һәм аланда барып шәһәргә килеп җитәсең, урнашасың сәгать 6, безнеңчә төнге 00 сәгать төн уртасы. Һәм инде теге эш вакыты дип әйтик инде, эшлекле көн сәгать 9-да башлана бит инде, 6 сәгать. Бу Казанда төнге 3, йокының иң тәмле вакыты, әндә эш башлана. Һәм эшлисең инде син теге йоклыйсы вакытта, һәм көндезге 15:00 сәгать мәсәлән инде дип күз алдына китәйек инде, көндезге 3 Якутскида. Теге көн буе син эшләп бетердең, әле сәгать 9 гына, без әле теге эшкә бара торган гына вакыт. Инде кичке 6, андагы 18:00, бездәге көндезге 12. Шулай итеп теге шулай килеп чыга, теге син соңга калып эшләгән шикелле соң инде син йокы вакытында эшлисең, эш вакытында теге йокларга тиеш булып чыгасың. Бүтән кеше эшләп йөргәндә син якын килә кебек инде, ияләнүе читен. Менә бер атна буе теге инде ияләнеп беттем генә дигәндә, инде хәзер кайтырга кирәк булып чыкты. Хәзер әмма бу якка кайтканда ияләнүе бик җиңел. Чөнки сиңа гомер өстәле шикелле. Бу шулкадәр кызык. Мәсәлән, мин билеттан карап әйтим, Якутскидан мәсәлән иртәнге сәгать 6:30 самолет оча. Бу безнеңчә инде төнге 1-нче ярты. Ярар, бу килә, шуннан икенче самолет безнең хәзер ничегәле? Тагын да кызыграк менә бу Новосибирскидан самолет оча Казанга 13:50-дә. Монда да вакыт аермасы бит инде. 13:50-дә ул вакыт буенча Казанга самолет оча, килеп җитә 13:25-кә. 13:50-дә очып китә, 13:25-кә вакытны теге 25 минут самолет очкан вакытта юкка чыга, әле 25 минут синең запаста барлыкка килә. Синең монда кайткан вакытта 6 сәгать көндез теге өстәлгән төсле. Менә минем Читадан очканым булды. Ул тагын да кызыграк. Анда туры рейс иде Мәскәүгә Читадан. Анда сәгать 9-да очып китәсең Читадан, сәгать 9-да, һәм Мәскәүдә 9-га килеп җитәсең. Шул хәлле рәхәт менә, гомер өстәлгән кебек инде сиңа, вакыт өстәлгән кебек. Менә бу Новосибирск аэропортта, һәм менә мин самолет көтәм. Шуңа күрә үзебезгә кайтканда рәхәт, һәм бу мин әйткән сүз генә түгел. Менә якутлар үзләре дә әйтәләр. Мәскәүгә барганда, ул якка барганда җиңелрәк ияләнүе. Кирегә киткәндә менә ансы читенрәк. Алар үзләре дә шулай дип әйтәләр. Теге без шушы сәгатькә ияләнгәнгә генә түгел. Вакыт теге кушылганга караганда вакыт алынса ияләнүе җиңелрәк килеп чыга. Ни өчендер шулай инде менә. Бәлки ул теге йокы вакыты эш вакытына туры килмәгәнгә, бәлки шуның белән бәйле булып чыгадыр инде. Минем бит дөрес анса теге 6 сәгать теге якка таба китеп, мәсәлән, бер атна буе яшәп караганым юк. Әмма якутлар миңа шулай дип әйттеләр. Шушы хакта сүз чыккач. Ни өчендер шулай диләр? Нишләптер шулай диләр? Мин дә әйтеп караган идем, барыбер бит инде ул, барыбер булырга тиеш дип. Юк, менә шулай анда бару ел, барып ул сәгатькә ияләнү җиңелрәк диләр. Безнең сәгать әйбәтрәк булып чыга.